Xayrlı günler. Bizim intervyular devam ete. Aşılan mağazinde tege əzər tutqarlandı. Болды problemalar. Mende bir-iki kişini düşürür için profesyonel operatorlar çağırgan edim. O operatorlar kelmedi. Şunun için azga to'xtaldi. No, şulayda bugün bizim giroy, kişli giroy, Eşmeker. Hani kubig'iz bilamiz endi ismi bilincha tugul, Dinar deb tugul, Azimut deb. Biz bugün şunun yanına barabız, kiybetin qaraymiz. Bizni ikkinchi turlar tushirga tirishamiz. Ham ketdik. Biz kelib jetdik, kiramiz, revizori kebek. Dinar bek bilmaydi bizni. Kelasin, hozir kelasin endi. Hozir biz kiramiz-da Dinarni hozir rasplaqda tutamiz hozir. Aydalar. Sirrazi deydi, kirali. Unda Dinar tanishamiz. Şunun bilan bizning giroy bunga. Sala. Necha xilla? Seni bu reska kirsin deb o'ylamagan edim. Yo'q, endi biz qo'y kerak. Nesen başladın? Koyan kildin şuşunda biznes başlarga nişe sport imенно aytib ketadi, söylep ketadi. Көбей bilmem men o'zim şolay o'ylayman endi көбей bir случайно boshlanadi deb o'ylayman men o'zim. Nechikdir mana momenti kelib lagadan şolay kirnab kete. Men o'qib bitirgandan beri ishladim, naемный работник bo'lib. U menga o'xshaydi. Men допустим reklamный sferada ishlaganda menga постоянно aytdilar: "Ey Dinar, nechap kishiga ishlab berasan, sen shunday ne bor, xarizm bor narsa bor, nechap ayttirib berasan, nechap o'zingnikini ochmaysan." Men aning tege подводный каменьларын bilmasam da biznesning, men аңлыйм то, что наемный работник bo'lib ishlab, ул күпкә уңайлырак, анда бурчлар юк и так далее, и менга ошый. Ул эш мен күп кешегә шакатайм, әйтәм, бүтән кеше начальник булса, бүтән кеше үзенең бизнесын ачып бетерсә, әйтәм, кем эшләр? Ул бит бизнесның күп тотынагы эшләүче кешеләр. Эшләүче кешеләрң юк икән синең ул бизнес түгел, ул самозанятый гына буласың син, соответственно. И күп эштә проблемалар бит. Yok, мен хәзер син сразу, мен син рекламада эшләдем дисең, рекламадан нәрсә спорт именно? Син нәрсә бик спортсменме? Ансын дальнейшем сөйләп китәм. Рекламный нәрсәдән чыгып киттем мен. Шул акча белән мәсьәлә килеп чыкты да инде. Кешегә бит инде ул акча җитмәй, или акчаны түләмәй башлыйлар. Шуннан соң кеше тарала башлый, китә башлый. Спорт мен үзем сәбиттәйрем гомер-гомергә. Кыш көне дә йөрим. Күп кеше, менә, допустим, мине күргән булсагыз, кыш көне сәбиттә йөргәндә берничә ел элек күп кеше йөри сәбиттә. Берничә ел элек ул нонсенсы, карап балалар именно җүләр малай икән булып. Миңа даже теге истәрәк утыручы кешеләр әйтте, син бит малай шулай түгел, бу әйттереп йөргән. Нормаль костюмчылар киеп йөргәндә кыш көне әйттереп сәбиттә йөрмиләр. Мәйтәм, миңа ошый, миңа нравится. Спортка кирип киттем мен шул велосипед аркасында. Велосипед прокаты булдырасы килде, обслуживание, ремонт, чөнки Слободан нәрсәләр юк. Бүтән районнардан да киләләр ремонтка нәрсәгә. Шуннан әкренләп спорт, белмим, мен үзем. Сиха концепцияны төзедең. Син беренче уй эштән киттең, син беренче задача синең урын табырга, андан соң спорт. Менә бу ничек башланды? Каян таптың бу офисны? Каян таптың бу спорт нәрсәне? Менә ничек син интернетта укыдыңмы, или бер кеше ярдәм иттеме сиңа? Ничек башланды? Или син артыңда бер абзыйың бардыр, кешең бардыр, шул төртеп торадыр сиңа.
Бүтін нәрсе алып келіп бергенде. Һәм мен акча биреп торам сайын, чтобы мен аян итсен өчен. Күп кеше шулай уйлый. Ничек ачтың, ничек кибетеңә, анда головага биреп барасың акча менә шундый нәрсәләр. Аларны теге, кеше халык телендә йөри, мәйтәм, аңлатам мин кешеләргә, мәйтәм, ул әкият элеккедән калган мәйтәм. Ничек мәйтәм, главаның миңа катнашы булсын инде, мен бизнеска мәйтәм. Менә күп кеше сабада шулай уйлый, ул заблуждение бит, халык телендә китә дә, шулай икән, 50% надо отстегивать, ул минем өчен нонсенс менә. Ну, может, бай туганың барды сен, теге, әтиң байдыр, әниң байдыр бәлки. Башлаганда мин һаман хәтерлим, университетта эшләдем, Кубок конфедерации, столовойда эшләдем. Шунда булган акчаларны җыйдым да, матаен саттым, җылый. Минем ул вакытта әни дә биреп торды әзрәк. Ул вакытта җыелган минем 300 мең акча. 300 мең акча ул минем өчен ничектер күп шикелле инде ул вакытта. Хәзер аңлыйм мин, ул акча юк икәнен. Ул теге әзрәк эшләп киткәч, селкенә башлагач, акча җитми икән аңлыйсың. Бу помещениены таптым, потому что паркка якын. Паркны беләсез бит инде, ул Сабада андый парк булу әкият. Шуңа күрә паркка якынрак булсын дип, шушы помещениены таптым. Монда төшеп утырдым, минем бер әйбер юк, мондый киемнәр, мондый ассортимент, мондый бер нәрсә юк. Мин менә бу өстәлем бар, сентябрьдә ясап куйган. Гаражда үзең ясадыңмы? Үзем ясадым. Монда ясалган әйберләр күп әле, аны чыгарып аттык инде. Шушында утырдым да име, шундый курку булды миндә. Мин үлә яздым, менә ул куркуны үзем генә беләм. Утырдым да берничә көн йокламадым, и ничектер теге бизнес молодосларда сөйлиләр бит, меня переключило дип, переклинило дип. Шул моменттан ничектер менә әкренләп, ярай динар, обратного хода нет, тем более мен бюджеттан акча алган идем теге для начальный предприниматель шикелле. Ал нәрсә ул? Бюджеттан нигә акча алдың? Әгәр дә син үзеңнең эшеңә башларга телисең икән, ипашник шикелле барасың соцзащитага, анда сөйләшәсең кызлар, егетләр белән, директор Данис Ракипович, үзеңнең бизнес планыңны төзеп керәсең. Шунда сине одобрять итәләр икән, сиңа акча бирәләр, ул безвозмездный әйбер, и шул акчаны син бизнесыңа куллана аласың. Аның бөтен отчетларын әйберләр тапшырып барасың инде. Ул ничә сум? Мин алганда 120 мең тирәсе. Ул бик булышты, ул вакытта шундый булышты ул акчалар. Әйе. Но эффекты бар, хөкүмәтнең ярдәме әзер эффект биргән инде, әйеме? Поддержка инде, ул бит бәрә толчок. Допустим, бәләкәй генә точканы ачтым да, мин шикәрмен, хайран кеше алган дип Сабада, хайран кешеләр алган дип. Ул ничек барайы, элек теге хөкүмәт уйлап бетермәгән яның позициясын. Алалар иде, ипны ачалар, ипны ябалар, акча кесәдә кала. Ул күп кешенең шулай. Юк, аның буенча судит итәдеңез, бизнес онлайн интернеттен яза, аларны хәбит башлады, проверкалар диләр. Но андай җиңел килгән акча, шулай җиңел итәдә инде, ул бит инде эшләргә, алар бит инде аннан барыр, ул бит аннан налог түлисең син, нитәсең, ул хөкүмәткә барып файда бит, безгә файда, син эш башлаган. 2 елга бирәләр акчаны, ул 2 елда менә шул налогка, шул вакытка җыенса китә дә бит, ул акча үзендә кала торган акча түгел. Шулай, бары да баш. Шуннан андары акчаң бар, сен 300 мең акчаң бар кулыңда, сен өстәл ясалган өстәлең бар. Юк, мин товар алдым, 300 мең акча юк, инде 1 тиен акча юк. Товар алдым, вакыт анда уже Дәнди товарлар алдым. Анда шу сатырга әйбердә юк, анда берничә шаңгы, клюшкалар, бассейн әйберләр, вообще вакыт юк менә. Бу ничәнче ел инде? 2017. Кстати, эшли башлаганга 2 генә ел әле безнең, без хан үсәбез әкренге. Юк, бар burada инде. Аннан Birinci satıb alış, birinci покупательдің исеңдәме? Кем ул? Кем кирде, кем сатып алды, birinci акча кем берде сиңа? Birinci покупательга килгәндә, мин ашылганчы уже кайткан комбинезон курткалар нәрсәләр минем дус егет алды, үзенә аслы өстле куртка, иң беренче покупатель, һаман хәтерлим аны. Официальный покупатель алды. Оя ким алдылар бит? Женя деген егет, хәтерлим инде, менә бүген генә. Сен инде Сабада Женя. Икшермәдә Женялар вообще. И bizə бүләктә бердә Instagramда бар ул безнең анда карага була, кайчан ачылган, кайчан безнең тормыш юлын шунда Instagramда күзәтеп була инде. Менә бүген генә хәтерлим, калтырый ишекләрне ачып, безнең монда кофелар, печеньелар. Айо, вакытта монда burada бар бит, диван да бар, монда җыелып яталар. Монда диван куеп була, өстәлләр куеп була. Монда күп кеше җыелып ята, Селкенеп тә алмый булды. Шулай. Һәм беренче авырлык, эш башланганнан соң беренче авырлык нәрсә дә булды?
Ең бірінші ауырлық. Хәзердә шул инде ул акчага килеп тордылар. Акча юк, акча бөтен. Оборот койган. Әйе. Аннары икенче проблема булды эш башлаганда, ул менә торговый сферада эшләгән кешеләргә ул поставщик табу нормальный. Анда, чтобы ул киемнәрнең, допустим, оборудованиеларын, чаңгыларын гарантиялары булсын, ул оптовый әйбәт бәядән булсын. Монда бит инде без кыйбат бәядән алып кайтып, кыйбат бәядән сату ул дөрес эш түгел хәзер, потому что бу дөньяда кеше бәяне сравнивать итәргә тиеш. Мин кешеләргә гел әйтәм, бәяне карыйсыз, киемнәргә, әйберләргә сравнивать итегез обязательно интернетка кирип. Потому что без стараемся предлагать нәкъ шундый качествода, нәкъ шундый фирменный әйберләрне интернеттагы почти иң арзан бәядән. Проблема шул поставщиклар белән булды. Алар сине берсе алдаламадымы? Менә мәсәлән, бер поставщикка акча күчердең дә, ул сине Фу менә андый нәрсәләр булганы юк. 2 ел буе уже менә башланганнан бирле поставщиклар белән эшлибез, 2 елдан артык. Андый әйберләр бар. Икенче, бер өч проблема синең беренче. Поставщиклар белән, икенчесе акча поставщиклар, икенчесе бу сферада эшләмәгән. Аңламасын. Мин бу сфераны бөтенләй аңламыйм. Бу сату эшләре, минем бу булырга тиеш прокат, обслуживание, шундыйрак кеше белән эшли торган әйбер. Сату эшен мин бөтенләй бум-бум. Китаплар укып, конференциялар карап, YouTube'та бизнес-молодецның нәрсәләрен, аны кайбер теге алар шарлатаннар ай сүздә ягымы бизнесменнар. Антында соңрасы ясарсыз. Аларның менә теге тенденциялары сату буенча нәрсәләр, алар бик булышты миңа. И андасын сине беләм инде бер ел җыенда син әйттең, кассовый аппарат белән дә син проблема булды. Ансы нәрсә хөкүмәт син регистрацияң белән, ни белән син ничек зарегистрирован хәзер? Син нәрсәләр булды аның буенча? Менә минем бер проблема бар, име үземнән теге. Менә монда баш миендә инде минем проблема. Мин күп проблеманы, мелкий проблемаларны име зурлап шундый, ой, борчылып ятып, төнлә йокларга ятасың, борчылып ятасың, нишисе булыр дип. Ул вообще проблема булмаган икән ул. Ну, в итоге булыштылар миңа икенче көнгә Анда Казаннан шалтыраталар сезнең проблемалар, нишәп сезнең налоговый эшләми. Бу ачык җибәрмә, безнең районда бөтен эшмәкәрләрне җыятырган бер көн бар. И шул бер көнендә анда инде безнең район главасы да бөтен связь шунда, анда Динар Трубасда инде кассовый аппарат белән проблема диде. Менә проблемасы булган, анда торды, яңа аны сразу решили вопрос. Менә бу главный вопрос. Шунда решайте була бит, понимаешь? Аны помогает, шуның өчен ул җыелмалар ясалганда бит куркып отырды. Мен аны сорадым, все булыштылар. Мәсәлән, анда Минем дә кайсы чакта тыр басып берәр нәрсә сорыйса килә, теге курку бар. Белмәгән нәрсәләр күп. Белмәгән нәрсәләрне сорауга кирәк, ансы куркмаска кирәк. Анда пысып утырып, әйттереп булмый. Ул бит гынах әйбер түгел. Күп нәрсәне белмибез бөтенебез. Шулай шул. Килеп торармышын ничә? Андары син аны хаккасы бар, син хәрәгә вакытта ИП Мин хәзерге вакытта ИП, менә 1 ай элек официально эшкә кеше алдым. Ул тоже менә определенный стадия теге бюджет буенча. Ике кеше эшлисез. Мин эшлим һәм Альберт эшли. Ул бүген ялда, мин үзем эштә бүген. Анда китә инде уже налоговый отчетностьлар, отчислениялар, пенсионные зарплаталар. Анда булышалар, определенный фирмага обращаться итәбез инде, бухгалтерский учет. Аутсорсинг тайны. Ну, шулай кирәк тә инде, минем дә һаман аутсорсинг тавыдым. Менә каралы, менә син әле яңа кибеттә әйттең инде, теге бизнес молодость дип, ни дип. Син ул менә инфобизнеска ничек карыйсың? Мәсәлән, син анда нинди отношенияларга йөрдеңме син шу бизнес башлар өчен или видеоларга караңмы? Хәл бик популярный тема. Мин бүген әле үземнең Instagramга бер пост куйган идем. Шуның турында инде. Анда бик каты комментарийлар китте, буенча кемгә дәшә, кемгә дәшәмәй. Син ничек караш? Бизнес, инфобизнеска. Инфобизнес үзе бик популяр түгел, инфобизнесның разоблачениесе популярный рагында күрәгәндә. Шул бизнес молодосларны, трансформаторларны чәчеп атмакчы булалар бит. Инфобизнес ул бизнес өчен мин үземчә уйлыйм, менә кайбер моментлар аның полезный, кайбер күп моменты аның просто кешедән акча суыру гына. Син үзең кулландыңмы? Менә булдымы бәндә обучениедә, укуда, бирәкә нәрсәгә дә булса, шушы информациягә син
акча төлөдүңбү бирок качан болсо да? Акча төлөгөнүм жок. Мен өзүм ничек ойлоймун, допустим, үйдө бир иш иштесе бар экен, мен ал ишни билмейм экен. То же самое иште бир иш иштесе болмой экен, бар экен, мен аны билмейм. Ничек экенин. Кирем YouTube'га, YouTube'да бүттүн нерсе бар анда. Ошолук мене автосервиста иштөөчү йигитлер. Кирелер YouTube'га, ничек коя сүтөсү, бүттүн нерсеси открытый доступ. Анын үчүн акча төлөп, эле койларда окуп берүүсү жок. Я мына ошондой бесплатный ресурслар бар. Көп информацияны YouTube'дан алып, и плюс бик көп китаплар жазылган бизде, именно мене менин отрасльда ол продажа, обслуживание и так далее. Анын турында китапларны часто окурга тырышам. Продажалар, маркетинг боюнча постоянно окуйм китапларны. Сен көбүрөөк инде теги анда карайсың ничек система продажына. Нерсе внедрилма видеодан карап. Сен Instagram алып барууну, нетени, сен ким Instagram алып бара? Instagram'ны өзүм алып барам. Ол элек бик кызыгы Instagram хәзерге вакытта нишептер ишләр күбрәк мисың Instagram'ны алып барырга, теге кызыклы иттереп алып барырга вакыт җитеп бетми дип уйлыйм, или приоритетлар, скорее всего, приоритетлар үзгәргәндер Instagram'ны алып бару буенча. Мин күбрәк куям анда более полезный видеолар. Элек куяйм иннән да смешной, шуточный. Сен хәзерге вакытта канал продажны карасак, сен кимнәр? Сен розница инде, теге кибеткә килеп алучы, опыт бармы? Сен оптовый сатасың бер нәрсә? Сен ничек канал продаж, ничек бүленгән сен хәзер? Сен идеальный покупателең кем ул менә хәзерге вакытта? Идеальный покупатель ол аны бүтүн продавец айта ала, идеальный покупатель ол постоянный покупатель. Допустим, мин әйдә безнең компания дип сөйләшәм инде. Безнең компания нәрсәгә упор ясый, ул клиентка караш. Допустим, шәһәр җирендә керәсең, мә, бир акчаңны бар, чыгып кит, все, булды, әйдә. Әйдә, анда поток бит, анда любой шуп сатып була. Сен анда алда алалар. Монда бәләкәй генә сабада айтырып эшләп булмый, айтырып күп эшләсәң, сине күтеңә тиеп сабадан куып чыгаралар. И синең покупательләрең дә булмый, синең покупательгә карашың нормальный кешечә карамыйсың икән син аларга, аларның күзлегеннән. Синең сатуларың булмый дип уйлыйм мин. Сен сатып алучың кем ул? Нинди класс ул? Укытучымы ул? Кем ул? Яны ошын күз алдына китәсең, ул постоянный покупатель, ул нинди хатын кызмы ул, ир-атмы ул? Кем син образ клиентың? Ул в идеале ул гаилә, ул балалар да, ул әтиәниләр дә, ул средний слой дип алыйк инде кешене, чөнки кайбер кешеләрнең бездә в основном кибеттә низкий ценовой сегмент түгел, а средний ценовой сегмент. Ол получается уртача бәя, качество и гарантия и так далее. Арзанрак бәягә кызыгучы кешеләр алып барып ала инде да. Вьетнам базарынан да шундыйрак, анда гарантия да юк, бәя дә арзанрак, чыннан да арзанрак компанияларны алып була. Безнең тенденция инде ол средний ценовой политикада. Шулык покупательләрдә в основном сабада бит инде авыр хәлле гаиләләр бик әз. В основном бөтенесе акчалы, бөтен кеше эштә, эшләгән кешедә акча бар инде. Шуңа күрә Саба халкына, Саба гаиләсенә дип әйтик инде үзенең направление. Синең һәрге вакытта Сабада конкурентларың бармы соң? Сабада конкурентлар, ул турда уйлый башласаң әзрәк курка да башлыйсың, әйме? Минем куркаклык да бар әзрәк. Конкурентлар бар, алар күп дисәң дә була. Допустим, велосипедлар буенча, велосипедлар әллә кайсы җирләрдә сатылганда, шул Хайтек, Ильфани, базар кибетләре күп инде алар. Аларны теге качырып ятып булмый, аларда сатылмый, аларда сатыла, аларда бар. Кеше анда да бара, безгә дә бара, төрле кеше була инде. Шул чаңгыларны алсак, Хайтек, Ильфани тоже берничә җирдә бар Сабада. Һәм бер әйберне аңладым мен. Күп конкурентлар уйный бәя белән, күп конкурентлар уйный, допустим, сервис белән инде. Без күбрәк бәяне төшерергә тырышмыйбыз, сервисны улучшырга тырышабыз. Бәя төшереп, менә без быел алып куйдык, безнең өчен күп акча ул, 40 меңгә алып куйдык, коньки кайры торган станок Сабада юк ул. Без бәяне иң арзан бәядән сатып, үзебезгә генә, кисәгә генә акча эшләп, айтырып бизнесны развивать итеп булмый, минем уйламча. Бәяне тутсын средний ценовой сегментта, но синең клиентка отношениең икенче булсын, әйбәт булсын. Син аңа бүләкләр ясый ал, син сервисың улучшайт ал, бәя төшереп, Сабада күпләр бәя төшереп уйный, ул дөрес политика дип уйламыйм мин. Теге бер кеше 300 җибәрде сатар. Әйе. Үз бәясенә сатарга кирәк.
Аңладым. Менә хәзер безнең бит инде әле күптән түгел генә Алмаз булды. Әле безнең Сабаш Макары. Алмаз Валиевна булды. Ана хәзер бизнес класста гына шәҗәри бер көнне Instagram'dan күргән идем. Хәзер инде безнең Азатны төшердек. Тоже Валиевна. Ана хәзер уже үзенең спорт залын ачты. Мен инде бер көнне уйлап утырам, кызык булыр иде. Аларны bir 10 елдан соң тагын bir пересне әйткәнчә төшергән, алар ничек менә шушы видео һәм 10 елдан соң алар ничек үзгәргәннәр. Менә сиңа килгәндә, менә син 10 елдан Динар кем ул? Нинди итеп күрәсең? Бармы шундый берәр инде үзеңдә күрәтер образ бармы? Син 10 елдан нинди буласың? Кая буласың? Кая үсәсең? Азимут нинди буласың? Син нинди буласың? Үзеңә күрешең. Менә ул әйберне сорыйлар бит инде основном эшкә кергәндә теге эшкә киләсең син собеседованиега. Кем ты себя видишь через 5 лет в этой компании дип. Мен ул темага ничектер менә салкын карыйм дип әйтәм соң, чөнки син иртәгә нәрсә буласын белмисең. И минем тенденция инде син максимум эшлә. Ну, барда хыялланып алыйк, менә син кем? Син йөрисең Мерседеста, син самолетта очасың, синең азимут уже bir 100 компания, 100 кибет. Ну, барбыр да образым, син башыңа беренче нәрсә килә. Нишәптер бер кайчан да кызыкмадым менә шундый масштабный сеть нитәргә. Ул может зуррак үскәч буладыр ул андай әйберләр, но минем юк, минем күбрәк упор менә бер точкага миннән сорыйлар инде, нишәп Кукмарда ашмыйсың, нишәп нидә ашмыйсың, акча булса ашыр ягындадыр инде, белмим анысын. Андый дәрәҗәгә барып җитмәдем. Планнар, допустим, зуррак кибет, зуррак ассортимент, мен зуррак хезмәт күрсәтү менә комплексы дип әйтик соң инде. Шуңа ясым мен упорны в основном. Машиналар анда кыйбатлы, әйберләр, юк, анда әйбергә кызыкмыйм, минем башта кызыкмыйсың инде. Юк, аннан да түгел, аның кыйбатлы машиналар анда любой кеше йөри ала, анда түлисе генә бар, конечно. Мен үземне 5 елдан, 5-10 елдан точно представляю велосипедта. Кыш көне дә, җәй көне дә. Менә ансы 100%. Ну, ярар, bir 10 елдан тагын видео төшеребез, Алла бирсә карарбыз. Хәзер артына йөрисең булса, ярый, Динар берегез инде, пожалуйста, теге исегездәме минем бу. Менә ул нәрсәдән, кстати, миңа нәрсә ошамый, күп кеше үзенең каян чыкканын оныта, бизнеска акча каян килгәнен оныта. Кешегә карашны үзгәртмәскә кирәк минемчә. Аңламадым, тагын бер тапкыр. Менә ничек, допустим, син әйттең бит инде әле генә, типа минем борынчы өйләшәк, типа крутой машиналарда. Айтыр йөреп була инде сүздә юк, но ул дөрес подход түгел. Чөнки синең ул машинаң, синең бөтен бизнесың, ул в итоге барып тоташа кешенең, обычный кешенең кесәсенә. Если обычный кеше, допустим, работник, син, мин килеп продуктовый кибеттән әйбер алмыйсың икән, ул продуктовый кибетнең хуҗасы обанкротится. Шуңа күрә син клиентны күрергә тиеш монда ним белән, ул синең өчен святой кеше булырга тиеш. Мин кешегә карашымны а вдруг шуннан да байып китермен, аннан гына үзгәртмәсмен дип уйлыйм. Ну, карарбыз инде Алла. Әйтә Саба, әйнәп әйтик, Саба безнең син Сабада тудың бит инде. Син чын Саба малай, син бит авылдан күченмәгән бит инде, Сабада туган. Мен Казанда тудым. Син Казанда тудың да. Но Сабаныкы мен теге тудым да кайттым да. Син Сабада яшисең? Сабада яшисең. Плюслар, минуслар Сабада яшәүнең? Яшь чакта Сабада яшәүнең плюслары вообще юк. Яшь чакта категориясы әйтелә. Яшь чакларны алыйк инде, допустим, юк, менә әйдә башлык бала чактан. Бала чакта Сабада яшәү вообще идеальный. Шундый. Урамда балалар, уйныйсың кумлыкта, таушуасың, тадысызы, әти-әниләрең белән барасың. Ёлкага төшәсең, анда рәхәт. Хәзерге балаларга тем более, потому что аларга бассейн, кружоклар безнең вакытта бар инде. Бассейннар, вообще шундый күп возможность, и ул бушка бит инде в основном. Китик мәктәп яшьләрне мәктәптә 50/50 дип алырым, плюс-минус. Мәктәптән чыккач, уже студентрак вакытта
Собаның минуслары күбрәк, чем плюска, потому что яшь чакта, студент вакытта хочется движухи, шәһәр, ә монда собага кайтасың, 2-3 машина үтеп китә урамнан көн буена, тынычлык, шундый драйв юк. Уже менә үсә төшкәч, допустим, син монда эшлисең, кайтып эшли башладың, син төпләнәсең, уже плюслары күбәя собада. Не обязательно собада яшәүнең, ул теге ничек әйтим, за городом яшәүнең плюслары, допустим, күбрәк. Шул ук гаилә, үй, балалар и так далее. Ну, күп кеше бит инде шәһәргә үреләте, шәһәргә күчнәсәйде, шәһәрдә яшәү, тегәрмия, ну, үземә генә сорап, ничә авылда яшәсәң, ничә Казанга күчмисең, ничә Мәскәүгә күчмисең, ничә Америкага күчмисең. Ну, шулай да соба нәрсәбендер шулай бәйләп куйды. Беренчедән дөрес әйтәсең, бу баланы тәрбияләү буенча. Мин мәктәптә, садикта да мәктәптә укыйдым, баланы полностью бер 80-70% вакытын минем администрация итә. Садикка бара, садиктан апара Ледовыйга, йөзәргә апара, бадминтонга апара, кайта. Кич белән баланы барып кына аласы бит инде, син бүтән кружокларга җәри. Андыйдан әйбәт инде дә. Но сынапта инде теге уже студентларга безнең ночной клублар юк, кинотеатрлар юк. Но шулай да кинотеатр Собада булса, без Казанга йөрми башлыйбыз инде. Әнә кызык. Али отырткан район. Али отырткан. Ул ничек аңлатыйм? Казанга в основном агыла яшьләр достойный эш таба алмыйлар. Беренчедән монысымы, икенчедән шул ук движуха, өченчедән Казанда бит инде хезмәт хаклары күбрәк. Но яшь булганда аны аңламыйсың, то что синең хезмәт хакың күп, но синең арында расходларың да күп. Мин әйтмәсәм, менә хәзер мин үзем эшмәкәр буларак, миндә кешеләр бит инде, мин Казанда дуслар белән сөйләшәм. Ну, ничәсен төлисең хезмәт. Безнең Собада хезмәт эздип әйтмәсәм, Казан белән бер тирәгә барабыз буска. Эшләгән кешегә шулай. Шулай. Син специалист буласың икән, мин менә үземдә эшли торган Альбертка да әйтәм, мәйтәм специалист бул. Син мәйтәм иң яхшысы булырга тиеш. Иң яхшысы булганда мәйтәм сине менә бугай атарбу. Син мәйтәм миндә шундый әйбәтләп эшләсәң, конкурент килә дә мәйтәм синең эшләгәнеңне күрә дә, әйдә кил миңа, мин сиңа менә шуның кадәр акча түләячәкмен, сиңа шундый условиялар куячакмын. Һәм ул миннән китә икән, ул прав була, потому что ул специалист, а ул анда кемдер нуждается менә. Һәм ул аңа күбрәк акча түләй ала. Ну, син бик узак эзләдең инде, да, кеше. Мин сине помню, син бер еллап эзләдең булай да, теге объявление биреп карадың, бай итеп тә карадың, кызык итеп тә видео ясап карадың. Син аны узак эзләдең бай. Мин бик щепетильный кеше, ул, допустим, анда галуш белән итек сатасы булса, анда любой кеше бар. Монда сәпит ремонтлыйсы, чаңгы майлыйсы, коньки кайрыйсы, кеше белән эшлисе, анда кирәк менә янып торган универсал. Ул миңа ошаган кеше булырга тиеш. Но андый кешене табу бик кыен икән. Шундый кыен икән, менә бер еллап эзләгәнмендер мин. Миңа бер егет килеп стажироваться итеп кенә китте, ул ничә ай, бер ай эшләде ул миндә, аның үзенең проблемалары килеп чыкты да, ул миннән китте. Аннары 1-2 ай үзем генә эшләгәнмендер мин. Кеше эзләдем, кеше табуы ничек, халык әйтә, эш юкты, предприниматель нәрсә, эшләргә кеше юкты. Менә шундый дилеммага килеп бәрелеп булды, ул аны тотып карамыйча, үзең аңламыйсың икән нәрсә икән, кеше эзләп табуны. Әйдә, хәзер менә син эш башлаганны искә төшерәбез дә. Хәзер син офисың бар, теге эш башланды, эш китте. Хәзер син товарны алып кайтасың, сатасың, син Instagramны киләдең, эшләдең. Хәзер син бит инде шушының турында хыялланган идең, рекламный агентствода эшләгән вакытта,
Ха, сенің тұрмысқа ашты. Рекламный агентствода менің турында хайлама, мен универсиадада, Кубок конфедерацияда столовойда эшләгәндә, тавык тураганда, менің аның турында постта бар әле. Тавык тураганда, шуның турында хыялланып итәм, 300 кеше ашатайм, ул тавыкны турый кәтлит ясый, хыялланайм аның турында. Тавык, нәрсә тавык турансың? Пешерәгә. Сен пешерә беләсең бит? Мен бит повар, только без диплома. Жигендә, сен жигне аңламадым. Мен столовойларда эшләдем, универсиадада эшләдем, Кубок конфедерацияда эшләдем, чемпионат мирга чакырганнар эшләргә, но мин анда, к сожалению, азимутта инде эшне ташлап кайтып китә алмадым. Сен өйдә дә үзең генә пешерәсең? Юк, хатын бар мен, кстати, ул бик тәмле пешерә, пешергән юк үзенең бик редко. Сен поварга укып, спортсмен булдым анда дип әйтәм. Хәзер шул вакытта бит сен күз алдына киттең, сен кибеттең бар, эшли, хәзер бит инде сен всё булды менә, сен всё булды бит инде шул тавык турган вакытта хыялың тормышка ашты. Икенче стадия, икенче этап. Нәрсә эшлисең хәзер? Икенче направление, нәрсә син хәзер? Икенче беренче левел, теге беренче ступенька булды. Икенче ступенька нәрсә син? Икенче ступенька ул ассортиментны арттыру инде. Мин уже 2 ел буе менә ассортимент, акча килде, акча китте, акча килде, акча китте. Опять был бизнес-процесс. Ну, глобальный нәрсә тында хыялланасың? Глобальный зурайту. Мен әйтәм, бу әйтеп күзләрне юам да имет төштә. Дом быта зданиесе бар бит инде. Дом быта түгел анда азимут зданиесе. ФРГлар хәзер. ФРГ дигәннәрдер. Рогер белән фәнсил карасам аны. Юк, кстати, күзләрне төзүмәкче булдым. Үзеңнекен төз дигәндән, кстати, күп дуслар әйтә, нишләп төземисең, үзеңнекен төз, аренда түләп ятканчы. Но дөрес фикерләре түгел. Аренда түләп ватылганыңны ремонтласалар, мен үземнең здание бар, ул мен үзем генә беләм. Тегесе ватылар, рәтләре басып ватылар. Ул бит вакытны ала. Син рәтләмәсәң, бер кеше рәтләмәскә мөмкин. Аңлыйсыңмы? Аренда алдан син вообще теге Савала. Yani şef bik itmeden teге хай-тек зданиесі да азимут болсын деп зорға қойған. Кстати, мен Болат белән шалтыратканы бір күнне мен бір юлы меңа зорайырга керек булды да инде башка нендер идея сукты да Болатка шалтыратам. Икенче этажны алмакчы булам тойрын. Нәрсә белән занимаешься ди? Мен әйтәм спорт товарларны силәр. Ну, мен үзем дә спорт товарлары белән занимаюсь инде ди. Но главное, чтобы наши позиции не пересекались. Я уйлыйм бит, анда да сәбитләр бар, миндә дә, шоңгылар анда да, миндә дә. И бүтән сөйләшмәдек без аның белән. Ул мине аңлагандыр инде кем икәнен бер. Но хәзер анда керде мир игрушек яртысын алдылар аны. Ну, алар бик Казанда бик каты развиваться итәр бу әйтә. Кыйммәтле брендовый инвестиция. Бик көчле. Мин карап барам күбрәк. Теге кызык. Ну, барыбер да сабага чыккан бизнесменнәрне теге эшләүләре үземә кызык. Ярар, хәзер син алайса зураю, зур здание, шусы икенче. Бунда инде хәзер син өйләнү дип әйттең. Өйләнү, син бизнес өйләнгәнче һәм өйләнгәннән соң нәрсә нинди үзгәрешләр, нәрсә кичерәсең? Ул теге егет кешегә күп нәрсә кирәк түгел бит инде, аңаймы ашарына булса, ятып йокларга бер инде шундый матрасы нәрсәсе булса, теге карарга телевизор булса, бүтән ягы кирәк түгел. Мин үземнең хатынны әзрәк жәллим инде, чөнки без менә допустим, миңа бик кыен бизнестагы акчаны алып, допустим, игә тыгарга. Допустим, карават матрас алырга, шундый вакыт ягәйләр алырга, менә ул жалко, потому что син беләсең, менә моны алырга кирәк, заявкалар, предзаказлар җибәргән килеш, акчаны җыярга кирәк, аны түләргә кирәк. И хатын постоянно әйтә инде миңа, әйдә ремонт, безнең иске инде, анда ремонт кирәк, менә ул иске ремонт, 90-нчы елгы ремонт, ул бигрәк иске. Хочется же что-то новое всегда. Ремонт ясыйлар, мәйтәм 5 елдан. Пока завтраклар белән ашатып торабыз инде. Хатынны әкренләп кыймылтыйсы булыр. Шул читенлек и тагын ничек суббота-воскресенье обычный наемный работник, суббота-воскресенье ял итә бит инде ул. Ну или допустим, среда ял итә, суббота ял итә, шул аның яллары бар. Монда ял дигән нәрсә юк инде бизнеста. Ял менә йокламаган кешенең күн белән төн ул бер цикл, допустим. Монда ял итмәгән кешенең шикелле атна көннәре юк, понедельник, вторник, среда юк синең. Синең бар просто жизнь и всё.
шул минус, допустим, хатын айта екен, әйдә киттек бірақ қоя театрға неге. Жоқ, мен іште. Һәр сен шулай дисәң дә, барыбер дә менә айлык үзеңнең нихәтлек акча шуклап чыгардың, менә сен бизнесыңнан күп акча чыгара аласың айлык, ансы бардыр бит берәр цифра. Менә сен хәзер зарплатаң ничә соң? Мен 2 ел уже зарплата алган ягыймы. Допустим, кирәк миңа ипи белән кефир алырга. Мен, соответственно, инде аннан алам, допустим, прибыльдән. Или менә икенче атнага, допустим, Казанга барасы бар. Аннан аласың инде. Но минем где-то ойга теге сколько тебе надо денег для нормального проживания дип әйтәләр бит әле. Ойга где-то 15-20 мең тирәсе кирәктер инде. 15-20. Мен без бик аскетичный яшибез, потому что bütün акчалар, bütün уйлар шунда эшкә бирелгән инде. Ярый хатын үзе эшли, аның акчасына тимәйбез, аның акчасы үзенеке, ул үз финансларын үзе алып бара. Ну, була дөрес фикер. Мен аны күп кенә әйтәм. Мәсәлән, без тоже хатын белән эш башлаганда, без үзебезгә әйттек. Бу бит миллионнар керә, мәсәлән, миллион например, керде счетыңа. Син билсең, 10 миллион счет О, минеке. Без аны сразу пересекли и үзебезгә теге заработный платка куйдык тагын. И шул заработный плата белән без яшәдек. Мәсәлән, без шул хатын белән икебезгә һаман да шул 25, шул 30 икебезгә җиткерергә тырышабыз. Ну, әлбәттә, хәзер әзгә теге потребностьлар үсә, но безнең теге зарплатасын да үстереп була инде, потому что оборотлар үскән. Но бик важный фактор. Мен белән бер егетне, который бизнес башлады, и шулай бизнесны чыгарды, итүзи башлады, нитә башлады, и все. Ол, кстати, андай егетләр, андай знакомыйлар, ул бүтән кешенеке бардыр. Минем дә бар ул знакомыйлар. Акча керде, машина, кыйбатлы машина кирәк. Алып куйдым. Кыйбатлы машинада йөрим. 3 айдан. Акча юк, бизнеска тыгарга акча юк, машинаның кредитын түлисе бар. Давай таксуй, брат. Казанга. Шулай. Нәрсә булсын димә, теге главный. Ниндер. Но һәр кешенең үз приоритеты. Допустим, кемдер бизнесны башлый, чтобы ул просто аннан акча эшләр өчен. Приоритет менә хәр аңлыйсың, ниме күп кенә кеше сөйләсәң, приоритетны бозалмый, Instagram, YouTube каналлар, шундый яхшы егетләр бар, име шундый. Хочется шул кешене үзеңә приманить, үзеңдә эшләтергә, нитергә, име. Аңлыйсың, что ул бизнес чыкмый бит инде, ул миңа эшләсә нормаль гына көнлеген күреп барырсың. Шул YouTube'ларның ниләрне карап, бузылып бетеп, шунда жүр инде ул. Үзенең бизнес ачып барып, нитеп барып булмый инде аны. Аңлыйсыңмы? Теге. Ул сәләтле мәсәлән сатуга, ул сәләтле закупка, ул сәләтле организационный момент. Шул YouTube'лар ниләр буза, конечно, инфобизнес әйбәт егетләрне буза дип әйтәм. Менә синең постыңа нектем бит әле. Менә син бүген токтың ул постны. Менә ул постны укыдым и теге анда инфобизнесменнар сөйли. Ой, крутые тачки, то-да сё, бүтән нәрсә бар. Алар подводный каменьләр турында сөйләмиләр. У тебя не будет личной жизни, не будет там ул теге башлангыч стадияда инде. Алар турында сөйләмиләр и Юк, бер көндә менә конференция булды, форумда булды, Лиядә булды, име. Шунда теге Аяз Шавитдинов дигән кеше чыкты инде, име. Бер заман сөйли башлады. Менә сез маникюр белән эшлисез, мәсәлән, тырнак уйсыз, инвестор табыгыз да аста кибет ачыгыз. Как шундый, бит кешене бузу да, то есть нинди инвестор, син тырнак уйсың, син кешедән тагын акча алып, нитеп мел инвестор дигән нәрсә бигәбәт белән, ул бит андай алай кеше бузып айран бит. Шул күчәтә ничек менә отчет бирә, ни бирә, үз менә безнең инвесторлар шундай отчет бирә. Андай отчетлар бирүчән син тагын бер 2-3 кеше кирәк, которые язып утырга тиеш. Шулай бит инде. Монда ниндидер ашыл тырнак уйшыл, шунап та ышана, менә миндә хәзер. Самый кызыгы ул бит әйтә. Менә дим уны упаковать кирәк только ди. Хорошая упаковка. Упаковканы менә миндә укырга килсәң, түләсәң 100 мең, менә сине өйрәтәм шул. Ибас, кеше тагындыр акчалап тагын шуны тыгып упаковка. Син бит менә любой идея, менә син көнгә бер 20 идея буладыр, ниме? Самый кыйны шул упаковать итеп, шулай бит. Мен не думаю, что кемдер барып сен идеяны может упаковать. Идея ол любой диванда ятсаң да килә, идея бар, аны реализовать итәргә ешел. Юк, мен мәсәлән син тоже карасаң, сен идея булган, сен бит каядыр шунда барып укып, сен упаковать итеп, шундый гомер эшләнмәгән булар. Сен монда барып үз хаталарны ясап, ул килеп чыккан, шулай бит. Аны сөйләсәң. Белмибез бит инде, шу юлда гына сен
bir нәрсе мақсат қойдың, шул юлда барганда сен ул нарисуется. Ол андай әйберне не белән сравнивать итәргә ярата мин. Балалар бит инде туалар, йөри башлыйлар. Алар бит инде укып кайтмый бер кая ничек шаклар ясарга сиңа ничек. Ул егыла тора. Юк, бәрбер йөри башлаячакмын ди. Әтисенә карый да, "Вой, әти йөри, мин дә йөришәкмен" ди. Ул бит инде тырышу, ул бер кая укымаган. Үзең башларга, үзең башлап карарга, допустим, бизнеска кирип китәсез килә икән, пожалуйста, кирип карарга кирәк анда. Кирге деген и до конца барыга. До конца барыга. И менимчә теге бик нәрсә кайф. Но анда булды әйбәт сөйләделәр да. Мен мәсәлән шул форумда ук әйтергә була инде. Мен теге маркетолог сөйләде. Ул реально конкретно зада әберләп бирә да теге син Instagram белән ничек эшләү да. То есть мен Instagram-ңа бар, ул уже недостаточно. Instagram-нан ниндидер бер пассажный сайтка чыгара тиеш кеше. Понимаешь, уже Instagram үзе генә эшләми. Mesela минем Instagram бар, меня сразу направляет минем сайтка. Уже кеше белән салышка сайтта уже басадан интернет заказны итә, үй яны агачы була. Һәм мин Instagramда әйтәм икән, меня заказны Instagramда яз, мин сиңа отвечать. Уже все булмый дигән сүз. Аны өйрәткән дә конкрет нәрсә бар, но ул миңа кирәкле бер. Менә бу мин карыйм, бер zaman булай карыйм, шундый нәрсә турында сөйлис, индустриялар нәр сөйләш. Яшь малайлар, шундый матур малайлар, кызлар турып басканнар, теге полный одушевленный. Тикрәләр, бейләр. Ну, Аясы Буденов обычно. Yo, молодец, улан бизнес итеп куйган, но бер яктан бизнес, но икенче яктан инде бу яшьләрне минемчә ул теге, ну, бузу дип тә уйлыйм инде. Ну, аңа күп бизнесменнар булмаста да инде ул, наверное, ул эшмәкәрлек иттерешен анда бик теге. Нәрсә кирәк? Тырышып караучылар, кредитларга чумучылар алары була. Менә ул видеоларны карап, аларга теге кызыгып, нитеп, ой, син шундый кыйбатлы машина. Сен нинди черта характер була тиеш дип уйлыйсың, анда син нинди характер, нинди нәрсә булырга тиеш, щоб син эшмәкәр булсын өчен. Нинди син бер-ике целеустремленный нәрсә син бармы шундый бер инде? Менә мин бүләмиме предприниматель кешеләрне, эшмәкәр кешеләрне ике категорияга. Берсе акча бар, аның эше бар. Акча булганында, допустим, әти бай и так далее, и так далее. Сиңа әти бизнесны бирде, эшлә. Менә андый предпринимательләр бар. Алар бүтән тонкысларны, бүтән нәрсәләрне белеп бетермиләр. Анда да бар анда командасы аның, эшлиләр алар. Ул бизнесмен, ул эшмәкәрләр, алар бизнесменнар. Алар эшмәкәрләр түгел. Эшмәкәрләр, допустим, син менә үзеңнең гаражыңда башладың ди берәр эш, эшлисең. Синең качестволарың булырга тиеш. Ул беренчедән трудолюбие, икенчедән сен ял итәргә яратмаска тиеш. Син вообще ялның нәрсә икәнен белмәскә тиеш. Өченчедән акча өчен эшләмәскә тиеш. Главный эшмәкәрнең әйбере. Безнең хәзер шундый сорау бар, мәсәлән, менә синең бизнесың бар, гаиләң бар, но барбырда тормышта иң мөһим булган нәрсә сиңа менә? Бармы шундый бер основа жизни? Ул төрле кешегә төрле поколениедә үзенең бер әйбердер инде. Миңа хәзерге вакытта егет кешегә эш инде ул. Егет кешеләр элек бит сугышкан, аларга эш булган. Сугышка йөргәннәр, кылычлар тотып, акырып, нитеп, өйдә утырмаган. Егет кеше өйдә утырыр өчен не создан? Эш, эшләү, движениедә булу постоянно. И кич белән кайтып, өйдә индәндә, кухняда, ашап эчеп, потом. Бер мөһим бер нәрсә бармы, мәсәлән, ниндидер максат, мәсәлән. Мин максат теге кешеләрдә табиатка мәхәббәт уяту, мәсәлән. Ну теге мин табиат. Ама син нинди? Андай грандиозный максат. Теге нинди иң мөһим нәрсә син? Ну, мен әйтергә могу инде, конечно, кешене здоровый образ жизньга ниту, анда и так далее. Ну, кеше, допустим, ул аңа килеп җиткән икән, ул үзе аны карый. Булай андай грандиозный максатлар юктыр. Просто кешегә булышу, яшәү. Булышу яшәү. Вот. Менә син хәзер андай мин сорыйм гына, чөнки андый сораулар белән теге
ойлана башлайсың енді ничек деп айтайын. 40-ка таба. 40-ка таба ничек деп айтайын. Барыбыр да біз бит инде эшмәкәрлек һәм ниндидер яшәү аны инде бер основной миссиясы да бар бит инде. Шул миссияны әлбәттә бу спорт аша кешеләр шуны өндәү. Безнең вообще Сабада кеше спорт белән каты шөгыльләнәме? Бик каты. Бүтән регионнар белән чагыштырганда, бик каты. Күп спортсменнар бар бездә. Миндугуловлар. И так далее. Күбендәләр. Шулай ук Саба шикелле Әлмәтләр, допустим, шөгыльләнә. Ну, Татарстан вообще спортсменнарга бай бит инде. Монда спортивный кибетләр кирәк. Бүтән җирдә. Безнең ничек анда менә Сабада кич белән син йөргәндә анда кеше күпме? Безнең гади халык арасында сәбиттә йөрүчеләр, җыяу йөрүчеләр хайранмы? Хәзерге вакытта менә үзгәрешләр күренә, чөнки халык аңлады, то что ул менә яши хәзер. Киләчәктә түгел, менә 5 елдан, допустим, мин үзем пока шулай яшим, 5 елдан өйдә ремонт ясыйм дип и так далее. Халык аңлады, то что яшәргә кирәк, ашыйсы килгән әйберен ашарга кирәк, йөрисең килгән машинада йөрергә кирәк, гүләйтергә кирәк, здоровьеңне сакларга кирәк. Чөнки медицина кыйбат, даруларга авырткан кешедән дә бәхетсез кеше юк дип уйлыйм. Ул бик котышкыч нәрсә. Шуңа күрә кеше тырыша гүләйтергә, күп әбиләр күренә бит менә күзлектә, җәй көне эшләр беткәч, таякларын тоталар, скандинавская палка, ул хәрәкәт. Бөтен кешенең сәламәт буласы килә и соңгы 5 елда күренә башлады ул менә кешеләр гаиләләр белән бик күп бүләйтәләр, паркларда шулай ук. Элек бит инде халык җыела центрда яшьләр, семечка ашап, тәмәк тартып утыралар иде, торылышалар. Дискотекада инде и так далее. Хәзер стадионда бөтен халык кич белән төшәсең, ул җәй көне күренә. Күзлектә кеше йөрми, потому что өйдә утыралар, кышлыкта тоже өйдә утыралар, в основном чаңгы шуалар набережныйда. Җәй көне паркларда шундый күп кеше йөриләр, сәпитләрдә йөгерәләр, футбол уйныйлар. Менә егетләр төнге 1дә төшәсең икән паркка, стадионга, анда егетләр пиво эчеп утырмыйлар. Егетләр шау-гөр килеп футбол уйныйлар төнге 1гә тикле, пока анда утларын сөндермиләр паркта. Менә шул тенденция менә күзгә ташлана. 5 ел эчендә генә уже нинди үзгәрешләр. Әле тагы үзгәрергә ходлар бар. Чөнки менә җәй көне төшәсең, шул ук набережныйга кафе бар бит инде, анда кафе Таңның бер филиалы. Кеше әле пока ияләнеп бит алмый аңа, кофе эчеп утырып, ял итеп, кошлар сайравын тыңлаганда утыручылар хайран, но аның кадәр күп тимәсем. Менә ул направлениедә, кафелар направлениесында ул направлениедә үсеш булачак дип уйлыйм мин киләчәктә. Кеше чөнки үз кадерен белә башлады хәзер. Үз сәламәтлегенең и то, что ул яши менә хәзер, кич иртәгә түгел. Менә булай, менә синең күзлектән син шушы спорт нәрсәләрен сату буенча безнең паркны, Саба паркын нинди тәкъдимнәрең бар? Менә бер тәкъдимең бармы? Анда тагында кешеләр күбәйтү, тагында нәрсәләр эшләү, нәрсәләр бәлки эшләнеп бетмәгәндә. Шундый бер нинди нәрсәләрен җанып бер уйың бармы бер нәрсә? Парк буенча уйлар бар минем, кстати. Анда бит проекты да бар бугай. Анда прокат велосипедов, самокатов и так далее. Менә минем аны булдырасы килә, но белмим, нәрсәдер пока төртелеп торамы. Күп нәрсәләрне белеп бетермәм бит инде. Аны бит инде, допустим, запланированное помещение бар икән прокатка, или аны частникка бирергә тиешләр, или бит инде дюсышка бирергә тиешләр. Дюсышка бирсәләр, анда соответственно орзанрак булырга мождыр. Частникка бирсәләр, зато анда порядок була. Ул бүтән нәрсәдә шулай, допустим, мин ничек уйлыйм, будущее, менә киләчәк, шул ук медицина, шул ук образование, будущее за частными, допустим, компаниями. Медицина барасы килә, допустим, бер акырын авыртты, барасың син больницага, муниципальный, анда уже караш икенче сиңа. Барасың син частныйга, да син анда акчаңны түлисең, но анда караш икенче. Анда сине теге кеше кебек кирәк күрәләр. Мен теге больницага не имею претензий, но будущее за частными компаниями дип уйлыйм. Ну, шул паркта хәзер мәсәлән шул здание булды дип әсән, анда кафе, шунда аренда бирү, не бирү. Сен бүтән азимут бар шунда күчтәгән, или бер филиалыңны гына. Менә ничек күрәсең? Шулай ук, мәсәлән, без анда мини-гольф ясалды инде, без дип сөйләшәм инде.
теге, ну, саба ясады инде. Мотор болгон түшүп барган. Хәзер бит аны уйнарга өйрәтергә кирәк. Кешеләрне өйрәтергә кирәк. Шулай безнең анда батутны бер булды да. Ул батутта туры сикергә өйрәтергә кирәк. Шул безнең анда күп кенә теге спортивный объектлар бар. Аларда бит кешеләрне туры эшләргә өйрәтергә, ну, куллана белергә өйрәтергә кирәк. Син бу даже шушы здание буларак күрәрәк, син күрәсме, аренда гына бирү түгел, уже теге образовательный нәрсәләрне дә, мастер-классларны да уздыру. Анда ничек син аны күрәсең? Вообще или düşüş кына шөгыльләнә дишем. Син нинди уйлар бар аның буенча? Менә ул син әйткән әйбер, конечно, выполнимый әйбер оймы, но определенный стадияга җиткәч. Бүтән әйбер бер юлы булмый. Допустим, булды ди прокат. Велосипедлар, балалар белән йөриләр, шул ук гаилә белән киләләр, сәпитләрдә йөриләр. Аннары в дальнейшем, допустим, хоп, штат барлыкка килде, инструктор анда и так далее, и так далее. Әкренләп була инде. Бу кибетне анда күчерү буенча ул дөрес идея түгел, потому что кеше анда кибеткә килми, анда кеше ял итәргә килә. Кешегә син анда развлечение бирергә тиеш и услуга. Кибет ул бөтенләй икенче җирдә булырга тиеш. Анда, допустим, ул в идеальный мирда ничек? Пыяла витрина эчендә сәпитләр тезелеп тора, самокатлар, анда берничә кеше эшли, алар аны обслуживать итәләр, велосипедларны биреп җибәрәләр. Обычный прокат. Нидәге шикелле, допустим, бөтен прокатный центры, шул Свияжскида син кирдең, номеровыңа бирдең, лыжи или сноуборд алдың, шундай пункт. И шуның кырыенда, допустим, бәләкәй генә кафешка, шул ук набережныйдагы шикелле, таң шикелле, кирде кешеләр, утырды, чәй эчтеләр, открытые верандаларында җәй көне. Ул андый направление барачак, дөнья тигез барса инде, конечно, ул направление алга таба барачак, чөнки кеше уже яшәргә тырыша менә хәзерге көн белән әйтүемчә. Мен башка кешеләргә сорыйм, теге президент булсагыз ничәрегез? Шундыйрак сораулар бирәтергә башка. Ну син әйтәлим, ну бүгеннән сине глава итеп куйдылар районга. Дишисең? Мен беренче алмыйм. Мен бит белмим аны. Аны килеп төртелмеш, ул безне глава сразу булма. Мен сине әйтәм, ничәргә тырышам. Динар, син башында шулар күп фикерләр, идеялар диләр. Миңа хат теге чыгарасы килә. Мәсәлән, син менә бүген сиңа теге син нәрсә эшлисең килсә, мен нәрсә әйттең, шуны эшлибез дип сиңа тезелеп басабыз бөтенебез. Син менә беренче поручениең нинди була сиңа? Андый менә ул бит инде кешенең эшләгәненә, допустим, шул главаның эшләгәненә карыйбыз. Үзе әйткәне бит, эшләми торган җирдә уже мин эшлим дип, көлке белән әйткәне. Эшләми торган җирдә мин эшлим. Допустим, мине куялар икән глава итеп, мин бер нәрсә белмим. Ул бит глава сразу аны тотканнар да, мин белеп бетермим, конечно. Тотканнар да глава иттереп куймаганнар бит аны. Ул, допустим, эшләгән монда, аннары монда. Ансын мин аны әйтмим. Теге безнең персональный, безнең рәис Мавашка карата монда бер нәрсә. Монда безнең персональный сиңа карата, менә син яшь поколение буларак, яшь эшмәкәр буларак, менә безнең Саба районында син менә ул күзлектә менә теге масштабны син персональныйга карама, бер нәрсә. Всё, безнең икенче төрлерәк менә. Аңлыйсыңмы син аны? Юк. Аңлыйсыңмы? Ну ладно, я проходим бу сорауны. Ну, мәсәлән, ну ладно, Айса, президент булсаң ничәргә Айса? Менә бу сочинение, бу мәктәптә бирәтен сочинение. Юк, анда инде әзрәк нирәк булсаң, теге мондайрак булсаң әйтерем. Мин зарплаталарны арттырырым, булай әйтерем, тегеләй әйтерем дип. Ну, ул бит инде ребячество, ул балалык, аны үзгәртә алмыйсың, син глава икән, син әллә нәрсәләрне үзгәртә алмыйсың, анысы синнән генә тормый, күп әйберләр. Мин анда ул урында булып карамыйчы, мин анда менмичә, мин анда подводный каменьләрне, әйберләрне белмичә, мин бер нәрсә әйтә алмыйм. Ул бит инде шул ук сорау бирү, менә допустим, кешене операционный өстәлдә ярып аттылар да, моның бу кырые бер ничә тирәен. Мин белмим, потому что мин анда бум-бум. Менә. Шул ук принимается, кызык җавап принимается. Менә булай алсак, хәр син мин гелсәгә яратам. Бүген лотереяда аттың 100 миллион акча. Синең действие. Минем түбә китә. Иң беренче действие шул. Мен ул кеше менә теге интернетта укыштырып утырасың бит инде. Уткан ничәләр миллион долларлар нәрсәләр. То же самое, син андый акчаларны күргәнең юк. Допустим, оттың 100 миллион
Собаны күшеніп кетесің. Сум гына булсын дияле. Менің төбе китә, мен әллә нәрсәләр эшләргә мәгълүм. Шуңа әйтәм, андый акчаны тотып карамаган кеше, ул аның кадерен дә белмейме, ул аны ничек обращаться итә икәнен белмим ул акча белән. Ул балага, допустим, бала йөгереп уйнап йөри, әтисе аңа бирә 1000 сум акча. Баланың түбәсе китә, ул аңа любой нәрсәләр алып бетерә дәйме? Ул конфет ашый, тышкаклый. Менә шундый бала булам мен. Андый акча атам икән. Мен теге күп статистика күрсәтүенчә, күп кешеләр ниндидер акчалар тоткан, алар хәзерге көндә нищий, наркоман, упадок, үлеп беткәннәр. Ну, син бигрәк теге әзрәк нәрсәләр гитмә. Ну, барда хыялланып алырга була бит нәрсә. Була, әйдәм рәхәт хыялланып карыйбыз. Допустим, минем түбә китмәде ди. Син нормальный. Мин нишем? Ну, мен ул темага уйлаган да бар индеме? Скорее всего, ул була эшкә тыгу ул акчаны. Теге үземә крутой машина алып куям, джипта йөрим дип түгел, эшкә тыгу. Ну ладно, 5 миллионга бер машина алдың инде. Сен 95 миллион калды та. Машина алып келмей. 100 миллион сен да машина алмыйсың. Сразу беренче шит булачакса диде. Скорее всего, yok үзеңә калдырасың инде аның акчаны. Но скорее всего, күп өлешем мин аны эшкә тыгырыйм. Не обязательно бер направлениедә, эшкә. Чөнки мин уйлавымча, акча ул менә өстәл астында, менә монда ятырга тиеш түгел, акча эшләргә тиеш. Әдә хыялланып алабыз. Ничә табасың? Давай. Акчанымы? Бүлдек эшкә, бүлдек игә, бүлдек хатынга, бүлдек миңа генә все, бетте шуның белән. Юк, беренче ал инде. Шителгә барып кайтасыңмы? Син бак Германиягә барасың, ничә 2 ел хыялланасың. Кстати, шител буенча хатын постоянно әйтә ди Таиландка. Ну, белмим, пока барасы килмей. Эштә, потому что постоянно шунда. Дисә, киңәш әйтерме? Гел эш дип йөреп, безнең әйбәт идеялар һәм әйбәт нәрсәләр килә, без когда сосредоточен түгел, вообще икенче шишибез. Вот именно. Может, син Таиландта күреп кайтырсың, велосипедны вообще булай син булай куеп сатмыйлар, вообще теге тәгәрмәч өстә, рама аста, ну, мәсәлән дип әйтәм, шул йөриләр, например. Син икенче нәрсә, син бит күреп кайтасың, син, мәсәлән, кругозор, син Таиландка барып, Германия мен белән, Америка мен белән бер барып кайтсаң, син Мен уже икенче кеше булам. Шул 100 миллионны сен алем кая 200 алмыймы дип калсалар. Шуның өчен инде ул йөрергә кирәк, наверное. Йөрергә кирәк инде ансы, но үз вакытыдыр. Чөнки, допустим, синең шул синең псиең бар дейме өйдә. Син шул псиеңне калдырып, хәзер чыгып китәсең ди шителгә. Пси бу минем бизнес булсын дейме? Ой, барасың сен дә, ял итмәкче буласың. Но уйлап, минем псием ничә нәрсә ошаган икән, ничек икән дип син анда ял итмисең. Син анда не можешь ял итәргә. Синең уйлап чыгасың, кайтасың син, о, наконец-то кайттым. Минем айтырып киткән булды. Сочига барып кайттык без алай, но минем 3 көннән уже кайтып эшлисе килә башлады. Минем анда бизнес юк, мен анда менә шул рекламный отрасльдә эшлим. Бер атна булып кайттым мин аңа, миңа 2 көн җитте. Минем уже кайтып эшлисе килә башлады. Чөнки менә анда нәрсәдер бу әйттереп эшлә, динар эшлә, әйдә булды. Менә. Һәр кешенең үз нәрсәсе, допустим, кемдер кызыга кыйбатлы машиналарга, кемдер кызыга путешествиягә, кемдер кызыга эшкә, кемнеңдер просто өйдә ятасы килә. Үз вакыты җиткәч, может, барып кайтырмын. Хәзер инде төп сорауга киләм. Мен бу шуның белән син әзерләп, төп сорау инде мин беләм инде син башта бу реклама нигә хәтлек, син отдел туризмда эшләгән Сова буенча. Давай Совада туризмда хәзер син бару түгел, ничек безгә килсеннәр. Син төптән узган кеше бар. Килгән кеше. Нинди проблемалар бар безнең Совада, ничә безгә Совада bir 5000 хотя бы 10 000 турист килмей елына. Мен ул туризм нейме эшләүне һаман искә төшерәм. Мен анда бер ай эшләдем дә аны аны һаман сөйлиләр ди администрациядә Кудусовның өстәленә записка куйганмын да бүтән эшкә килмәгәнмен дип теге прошу уволить. Мен әле нәрсә Кудусов отпускыда югатты. Илнур Люсович. Кафетес. Вот. Миңа анда нәрсә шамадымы? Мен бит инде уйладым. Хәзер развиваться буду на. Мине, допустим, китереп ташладылар. Менә шунда туризмга. Мин нәрсә эшлисем белмим. Бер генә кеше булганда ул шитен. Короче, эш барып чыкмады. Егет кешегә результат күрергә тиеш үз эшендә. Допустим, син
кладчик екен, строитель екен, сен кирпичні солып барып айтырып, о, міне бұл зданиені мен солдым деп әйтірге, көрсетірге ішің болырға тиіш. Әмінда менің мақтанарлық айбір болмады, шоңа көре ұзақ тұрмадым мен де, шо бір ой ғана енді. Шаққа төздім, уф. Ну, шо бір ай ішінде туризм бойынша айтады, нәрселер біздің шолаға жетмей, нәрсе дұрыс түгіл. Сен бір нәрсе құрып тұрсың, сен өз үшін, сен анда айтмайсың, мына анда бет кіші келеді кейті, ол туризм отделына. Мына сенің yoqdan, senin fikir. Mesela ben şundan aytam, köpten de Amerika'ya sarı olup gitti. Ana oğuzlarım açıldı. Hazır mı bir 10 Amerikan siyasa kilerge bulamadı bindi. Alar kolişine nini kurdular. Alar oğuzları açılıp gitti. Amerikanistler başka şit ilişkileri. Bizim образование nini. Senin şu bir ay içinde olan insightlar nişere gerek? Шетел туристларын Россия туристлары белән вообще сравнивать булмыймы? Шетел туристлары ол киләләр. Менә мин уйлыйм үземчәйме? Допустим, Елабугага барып кайттык инде недавно, Карабанда музейларны, карап шулык достопримечательностьларны. Да, мотор карадык, но Германиядан килергә стоит ли дип әйтәм, нишләп бирүләр инде бу бабайлар, әбиләр монда дип йөрим. Туризм булсын өчен точка булырга тиеш. Или, допустим, меңа ул туризм темасы буенча эми кызык булыр, Алмаз Валиуллин уюштырды бит әле гонки на нәрсә үтүгә бир? Мотоблок. Гонки мотоблоков. Менә ул үзе менә шундый мавыктыргыч нәрсә. Анда туризмны китерергә була. Булай, допустим, менә бездә әйдә менә шуны әйтегә, менә син бер ай эшләп вакытта сиңа нинди инструментлар бирделәр? Нинди сиңа полномочиялар бирделәр? Шушыны развивать итер өчен. Мен ул эшне, әйдә, будем чистыми. Мен ул эшне вообще аңламадым. Мен аны аңламадым. Миңа ниндидер администрациядан берип чыгаралар, бер задача, клубка кергәч әйтәләр, забудь, әйдә кил, әйдә эш бар монда, шундый нәрсә. Барып кайттым беренче тапкыр конференцияларга. Мен әйтәм, кирәкме икән безгә? Җибәрәләр икән, бар. Барып кайттым, узак тормадым. Шунлап менә аңламадым мен ул эшне. Нәрсә икән? Анда төзергә куштылар инде пеший маршрутлар Саба районы буенча. Тагын нәрсәләр? Ничектер укучыларны привлекать итәргә бүтән районнардан, бүтән регионнардан шул ук лесхозга привлекать инструментлар бар. Допустим, шул колокольчиклар, лесхоз, шул урманында и так далее, анда привлекать була. Но аны эшләргә кирәк биек уровеньдә. Допустим, менә безнең балалар, минем балаларга пока. Балаларны бит инде йөртәләр бассейннарга, анда бит инде Сабадагы бер кеше әйтмәгән аны. Всё, бассейнга йөртәбез балаларны, ул тигеннән өстән төшкән. Бассейнга йөртәсе балаларны и так далее. Менә шундый уровеньдә. Допустим, Орша районындагы балалар киләләр монда Сабага, ул тоже туризм бит инде. Шыршыларны карарга, лесхозны карарга, селекционный центрларны карарга, анда килеп карап китү ул балалар өчен вау, анда бит роботлар эшли. Вот шундый гына идеялар килде. Булай гаилә белән каяндыр шәһәрдән кайтып, Сабада Мингәрдә яйтып китеп була. Шул, допустим, коттеджларда, мәсәлән, анда ул туризмга кирми дип уйлыйм мин. Булай шәһәрдән намеренно кайтып, әйдә Сабаны кайтып карыйга дип, монда килерлек әйбер анда юктыр дип уйлыйм мин. Юк, син дөрес әйтмисең, монда менә ушу Мәскәү кешеләре ике шаротна кайтып, монда семья белән яшиләр. Монда корейцлар бик кат ярата безгә кайтырга. Корейцлар бер юлы монда саулап бирәләр, корейцлар глава үзе туктап, безгә теге история үзе туктап әйткән. Ничек туры килгән дигән сиңа? Безгә кешеләр кайта, без аны просто исключение. Мин аңлыйсым килгән иде, менә шушы должностьта ничегрәк итәргә. Мин теге начар эшләр, әйбәт эшләр дип әйтәсем килми. Юк, мин просто беләсем килде, менә син анда ничек уздың ул школаны. Бу бит да бизнесы синең, нәрсә син теге бар инде опыт булгандыр инде бу. Без бит менә карайм, менә күп кенә кешеләрне эшкә чакырабыз безгә, шуның бит 80% менә яңа яшь кешеләрнең, менә эшкә аласың кирәк. Күбесе шул администрация, шул хөкүмәт эшендә шунда эшләргә кирәк. Частникка эшләү бит ул ниндидер бер нәрсә бар, категория, понимаешь? А син ул
Хөкүмәт эшенә кергәнсең. Мен аңламадым ул эшне. Юк, ул минем өчен түгел, администрация яклары, анда бюрократия яклары. Ул анда эшләп карарга кирәк. Бүтән кешегә килешми ул эш. Бер теге дәрсә бер тормышыңның бер теге мизгиле булган вакыт вайсы прям. Ошибка вакыты, вообще грандиозный ошибка вакыты юк минем. Ол чыннан да үкүнүчлүү нерсе, ол анда ишлегенге менә бер ай гына уздыймы, ол шундый травма булып калды менин йөрәктә. Администрациядә эшләү дигәндә, менә хөкүмәт эшендә эшләү дигәндә, ул безнең яшьләрнең башында түгел оймы, безнең әтияниләрнең башында менә шулай торып калган. Администрациягә кер эшкә, тегендә кер, мине радиога чакырдылар инде үлә бите. Мин тоже частный компанияда эшлим, менә шу реклама буенча эшлим. Минем барасы килмәде, әни янда шалтырата инде, үлә язды инде анда балакай, нишләпти, кир, хөкүмәт эше ди, и так далее. Әбиләр анда бөтенләй ул менә аларның күңелендә калган, хөкүмәт эше, стабильность, әйбәт и так далее. Допустим, менә Алмаз мебель бар бит, Алмаз мебельгә вообще шаккатам мен, горурланам мен, анда күпме кеше эшли. Андагы егетләр, допустим, аларның беренчедән эше кызыклымы? Алар производствода эшлиләр, нәрсә яңа әйбер создавай итәләр. Икенчедән аларның анда стабильность әйбәтрәк дип әйтергәмен мен. Потому что алар гел үсеш ягында реклама түгел, просто реально Алмаз гына түгел, Сабада анда күп компаниялар кешегә эш бирә торган, и аларда стабильность и хезмәт хакы на должном уровне дип әйтәм. Мин администрациядә эшләүнең хезмәт хакын теге начар дип әйтмим. Просто сравнивать иткәндә, кайбер кешегә больше свобода кирәк, кайбер кешегә больше говорится. Ул хөкүмәттә эшләү дигән ул әтиәниләр башыннан инде ул теге яшь поколение бар хәзер. Без бит мөнәһәр генә карасак та, әйме? Безнең тиздән даже күп профессиялар бетә бит инде. Тиздән күп профессия, даже гаишниклар бетәшәк. Да юлда уже камералар, уже күренмиләр алар. Күп профессия бетә. Ул секретарьлар, администраторлар, алар биш бетә, бөтен нәрсәне компьютерлар алыштырып бетерәчәк. Хәзер мин таныштым бер бой кеше белән, миллиардный нәрсә белән, секретарь юк. Тимчик секретарь. Заказал специальное приложение, без скажу, нәрсә башы. Я бер теге, Siri кебек, ни кебек инде. Шуны нәрсә саткан, полностью бөтен нәрсәне эшләп бара. То есть тол телефонда ниде контакт итә, уже все, то есть компьютер белән ул бер кашан онытмый, бер кашан йоклап калмый, берничә мин. Бөтен җиңә тоташтыра. Хәзер замана килә, без һаман да теге бизнесменнар үзенә эшләргә кеше таба алмыйбыз. Теге нәрсә әйтәм, шунда да әтиәниләр бер поколение, наверное, без узырга тиештер инде андарына. Перерасти. Наверное. Күп нәрсә цифровая бит. Ва шуны гына әйтергә кирәк. Хәзер нефтяной компанияга караганда Facebooklар, Amazonнар кыйммәтлерәк да, то есть показательләре зуррак. Хотя бүтән кеше бит, мен монда әйтәм, кеше әйтә, ул бит сайт гына ди. Бер көндә электр бетсә, ни бетсә, то есть сайт гына торсын шуңа халык. Аңлыйсың сен? Хәзер ни тормышка күчәбез. Без моны минемчә безнең даже мәктәптә укыткан, университетта укыган 80% уже должностьлар уже кирәк түгел. Укыган кешеләр уже таба алмаячаклар. Минемчә, мин үзем инде урманчы буларак, минемчә иң востребованный профессия булачак киләчәктә ул агач утырту, урбанист, менә ул озеленениелар белән эшләүче кеше. Агачында роботлар тотар инде. Самый кирәкле кеше булачак. Ну, робот бер кайчан да агачны аңламыйча, потому что живой материал, сен бар кеше специалистлар кирәк. Ул шулай велосипедлар, ниләр, минемчә, опять же бетергән может, электровелосипедлар гына калган может. Аңлыйсың? Ул бөтен нәрсә уже шундый изменчий кызык моментта яшибез, шул кадәр кызык теге. Ну, хәзер шуңа да бит инде дорого ценятся услуги. Кеше оказывает торган услугу, алар кыйбат считаться, потому что монда басып торга может робот, ул сиңа заказ бергән может. Басып торга может елмаючы егет или кыз, ул синең белән кешечә общаться итә. Конечно, син сөйлисең кешене. Менә син әйттең бит, Instagramга куеп бару, нитү, менә теге отдел продаж. Если постараться,
можно сделать приложение, ну, программу, которая с ним bütün товарларын будет синхронизировать, уже выкладывать, уже yazып, уже полностью сен звонок келсе, звонокна уже мессенджер как отвечает, звонок уже сена компьютер полностью продажаны организовать это uyushtiramiz. Yo'qsarga bo'lashini. Ko'z oldiga keltiradimi sen? Ko'z oldiga keltirmayman, но ясап bo'ladi. Ну, фактически, мы обсуждали, без IT-агиты, мы как-то хорошо, да, как-то все иренам, ирим, что-то, да, команда вам, наверное, великие, наверное, любой на все соблайка. Просто он на лайкерак, уверенно, синяк, так, диаграмма снялся. Алгоритм, телек и команда. Ну, фактически, что-то касается не дальше, что даже вообще, конечно, момент. Сен неше көресің онда? Олға кетшайбат енді ол. Ол бетінде әр стадияда. Велосипедлар, электровелосипедлар алыштырды деп ойлайсың ба, яқма? Біздің бет физиология нешік устроен, біз харакетте болырға тиешгіл. Электровелосипедқа отырып беріп, біз харакетін алмайыз. Шулық, допустим, біздің бетінде әр бірі біздің үйде машина тұра. Но қой бір күнні кебітке жиеу барасы келе. Тегінде шығып кірәс келе жиеу ерес келе. Шолық велосипед енді. Велосипедтағына әйлендірмешігіне ересі келген кішілер әздіру. Да, қой рақытын, допустим, тауны әйлендірмешігіне мініп кетәс келе. Но қазірде бар енді, в дальнейшем да болашақ электровелосипедлар. Ну, әр кіші өзіне выбирает то, что ему надо. Соңғы сұрауларға көшеміз. Сен қазір 10 яшқа яшырақ Динаға нендей кеңес берер едің? Мен ол уақытта армиядайым. Сен армияда болдың ба? Иә. Сөйлеп кетесің, шекіліктің қояқ, қызметтің. Мен аңды егітлерден түгілім, қойталарда бейті армиядан служил, ла-ла-ла, жоқ. Ты братда көмек, просто писером работал, брат два бар, сен даже көмек. Армия обычный мектеп еді. Обычный мектеп, мені мектепте ерелер бейт. Нәқшыл, үйренесің, оқисың, ішлейсің. Ростов, на-Дону. Мен армияға келдім де, қолым мойға батты да менің, қап-қара мой. Біз машина сүтіп жайық, постоянно. Анда гектарлаған машина, яларын сүтіп жайасы ебітінесін, ескі советская техника, и қойтқашқына менің қолларым міне оғарды қамайдан. Сен де мылтықна атырайын, автоматлар? Ел бойына 3 патрон аттым мен. Бір машин бросок болды, и все. Біздің в основном часть шолтыге машиналар біле связанные. Форму берділер ме? Форму берділер. Рабочий формада берділер. Көбірек рабочий форму біле үйрегенде майға батқан келіш. Сен бір ел қызметтің? Бір ел қызметтің. Армия ол керек нәрсе. Мен қазіргі уақытта тем более бір елға ғана қолғаш. Керек нәрсе. Курслар. Бір елға ма? Бір елға. Военный курслар керек. И армия, которая призыв білен түгін. Сен барасын келді, служить әсін келді, контракт. Ну, шоңа көшешек тайны, скорее всего, скоро. Әмінді армияның аның әлі нәрсе керегі бар деп тоқмен мен әні. Ол аны мәктепті де үйретілер, мылтық тұтарға, нешеттір отырға екен. Қазір мылтық тұтып, солдатлар отып, әлі нәрсе ермейдір енді, қабетіне кнопка ғана, роботлар и так далее. Сен не сәбеттерін, ол уақытта мәктеп, шол армия уақытында Динарға сирға келіп іштің, Динар? Мен әйтір едім өзіме, Динар, мене бұл китапларны, мене бұл музыкаларны, бұл жерларны армиядан қойтқаш, сразу тыңла, студент уақытта түгіл деп. Менің тұрмышыны өзгертті. Мен айтып кетті, не китаплар? Мен екіншірек кішіем. Менің китаплар, ол тұрмышыны өзгерткен психология популярны, Дейл Карнегиларында и так далее. Мен ол Дейл Карнегиларында китаплары мен сотып алдым аны даже, библиотекадан алмадым. Оқып, мен аны қайрық уақытны перечитываю ол китапларны. И мені өзгертті музыка, ол Омскіда ішлі ешей тұрған егітлер, ол 25-17 деген группа и Грот деген группа. Мене аларны көп кіші білмей, ол бик не, малочисленный аларны тыңлаушылары. Мене шул музыка, шул китаплар менің тұрмышын өзгертті. Мен кішіге қорашыны өзгерттім. Кішіге мен екінші түрлі қарай башладым. Таған енді Дейл Карнеги, таған не китаплар болсың? Мен қазір оқиым көбірек
үземнең эш буенча продажи, обслуживание и так далее. Допустим, иң ошаган китап соңгы вакытта укыган ул клиенты на всю жизнь. Авторын менә әйтә алмыйм. И тагын бер кыш көне укыдым ансын. Бик ошады ул китап. Как я создал Walmart, ансы Walmartның хуҗасы язган инде. Kitaplarını anladık, kitaplardan da söylüştük. Nindi kinolar karaysan? Кино төрлесе булгалый. В основном яратам мен карарга триллерлар, когда ниндидер загадка бар кинода. Карарга яратмыйм, вообще менә кысасыларым килә башлый, комикслар караганда, шул ук Marvel'ның анда комикслары. Комиксларны яратам мен. Ой. Хасукшабыз. Комиксларны яратам, DC-ныкын менә соңгы чыккан анда менә Джокер. Менә андый киноларны яратам. Джокерны нәрсә аңладың? Син ничә аңладың? Ул менә классический схема белән төшерелгән кино, анда бер нинди выдающийся әйберләр юк. Ул просто, ничек әйтим, тренд дип әйтим соң инде. Чулып авыр тормышка ташланган кеше и шуның ситуациясын күрсәтәләр. Андый кинолар миллион, но просто менә Джокер именно күңелгә ятты шул Джокер белән генә. Джокернан да любой кешене куеп бар. Син темный рыцарьны караган инде, беренче. Ая. Атаган? Ужастиклар яратам. Ужастиклар теге канга батып, нитеп сугышып йөриләр түгел, ә именно менә психологически куркыта торган ужастиклар. Син теге Айнурның теге видео нәрсәсе булганда тоже анда аның бер ужастиге булган бит теге игровой приставка. Анда син генә уйнагансың булган тоже. Ул куркыныч уенны һаман хәтерлим. Ул теге балачак та уйнаган уеннар шикелле, теге бүтән тәнең белән сиңа погружаться итеп, куркып, акырып. Айнур Васильевка, ул айта, Динарга уйнайды дип битәк. Уйнайды инде ужастикны, реалистичны бик теге каска киеп нитеп. Шәп нәрсә ул? Шәп нәрсә? VR клуб. Кемнәр барганы бар, аны беләләр. Син бу Темный рыцарьны карасаң, Бэтмен турында. Ул кинода сиңа нинди рольдә уйнадың ул кинода Темный рыцарьда? Бэтмен. Юктыр. Комиссар, Джокер. Мин бер инде второстепенный скучный гына персонаж булыр инде анда юк. Джокер бит ул янып тора торган кеше үзенең идеясы белән. Мен Джокерның теге ярты заряды гына. Ярты сала булса да, Бэтмен эше. Миңа Бэтмен симпатичный түгел. Ничә? Күбрәк анда Джокер, симпатизировать итәм мин. Баймалай булган кашты. Ой, белмим ансын, может быть. Ничә Бэтменны сатып. Ну, Бэтмен ул булган обстоятельстволар белән просто аны бетерүче генә, Джокер ул обстоятельстволарны создавать итә, үзенең идеясы белән янып йөри. Бэтмен просто шу белән чыга бит төтелдә, шуны җылкып йөрүче генә. Син вообще. Без инде бик күңелле сөйләшү булды. Күп кенә сорауларга кирдек, чыктык. Син мен аңладым инде теге рәсем өйрәтсәң, син үз эшеңә ябышып, мен хәзерге эшмәкәр буларак, мен шушы эшемдә эшләргә тиеш дип. Мен шушыны башта эшләп бетерергә, аннан соң гына калганнарына игътибар итәм. Мен бик син тартып чыгарасың килгән инде бер политический нәрсәгә чыгарып булмады. Потому что мен үземнең эшем бар, әле мин аны белмим дидең. Политика хәзер кысылмаска тырышам мин, потому что кайфын төшерә башлыйм. Күп белсәң аның турында. Но шулай да син үзеңне хәзер менә безнең Собада, Татарстанда эш башларга теләгән егетләргә, кызларга үзеңне мин үрнәк дип әйтә аласыңмы? Мин эшмәкәр буларак мин үрнәк ничек эш башлаган? Үземне әйтә алмыйм. Әле мин башлап кына киләм, әле 2 ел гына эшләгән, анда ул битендә әйтәләр, беренче 3 елда эшлисең икән, аннары более-менее можешь син китергә. Беренче 3 елда күп компаниялар ябыла бит инде. Эшмәкәр буларак Собада бүтән кешеләрне әйтәрем мин.
Yok, sen өрнек сен етіп тұрында, көрсетейін. басқа жоқ, мен сен өрнек ме? Мен өрнек деп айта аласың өзің тұрында, или? Но өзін мақтап тұрған кіші дурак болайын да. Мен өзімді айттырып, нетіп мақтап айта алмаймын. Жоқтыр, 50 на 50. Но, допустим, бір кіші іш башларға тілей екен, андай кішілер болды менға келген. Өз ішлерін башларға тілейлер, нешетем екен, қоя барасы, нешетесі. Мен оңлатып жіберем бүтін нәрсені. Наставник боларақ барамдыр енді мен андай ішлерге. Қар кішінің өз іші болғаш бүтін нәрсені оңлатып бітіріп болмайынды. Сен ненде бірінші кеңешің болды? Мен шынды клиент кішілерге, мен сен де қорайла мәсен. Бір еш кіші өзінің ішін башлады тілеген. Аған ненде кеңеш берердің ме? Эфир ақырында, нәрсе деп айтарайын. Ішлеп қарарға обязательно. Обязательно. Ол андай бизнестан ғана түгел, любой ішіне законнардан шықмайша енді. Уголовный преследование болға тиіш түгел енді сенің деянияларыңнан. Сен ішлесі келген ішіне ішлеп қараға тиіш. Болмай екен? Ну, болмай енді. Ол тұрмышта да шолай. Біз жалеем о том, что мы не сделали. А если, допустим, біз аны тұтып қарадық, ішлеп қарадық, біздің болып шықмады. Но мы попробовали. Шол, ішлеп қараға керек. Мына бұл цитаталар айтадар бит әлі. Бизнес молодостарда оқшылығын дейін фоксигандар. Көмір бай өзен бизнес молодость. Тренд қазірге. Анда айтадар бит енді. Лучше работать на себя, чем на дядю и так далее, и так далее. Допустим, сенің ішің бар екен, сенің бошлап қарайсы келе екен бизнес, сен ішіңде қол. Но сен бошлап қара. Ол бүтін кішіге де беріле тұрған нәрсе түгіл деп ойлаймын мен. Чүнки мына менен келіп сұрасалар, менен қазір, Динар, сен иппашник болар ең ме? Или мына мында ішлер ең ме? Мен сойлар ең. Мен әйтмәсем, то, что именно мына мен иппашник болар ең деп. Мен сойлар ең башта. Сен бір кіші келіп айтса, нормал сен 50 мың зарплата, давай ішқа кел дейсіз? Жоқ. Қазіргі уақытта мен мұнысын сойлаймын енді. Допустим, менің бірей-бірім жоқтай. Допустим, бизнесім да жоқтай, тегінде ішім де жоқтай. Мен іш іздемді. Мен айтсалар, мен сойлары ем. Допустим, мұнда плюслар, мұнда минуслар. А қазір? Да, қазір. Айтар сен. 30-ға жекміштір, скорее всего, процент. Ежінің зарплата бен сен шақырады. Анда зарплата да түгі бітір. Мен оқу бітіргеннен берлі зарплатаға әлі нәрсе қызықмадым. Самый главный іш ұшарға тиіш башта. Зарплата өсешек, когда сен специалист боласың. Сен, допустим, аға бұны қоша алмайшы, 5-6 ел бойы ішлесің екен, допустим, көп зарплатада сен көтен әсіп шығаралар, анда ұзақ ұштатмайар, потому что сен специалист түгі. Специалист болсаң, даже сен сантехник болып бересің екен, тұрбалар шиз тартып, нейтіп андаймы, сен специалист екен, сен көтеріле оласың. Зор зарплата қызықмадым, чүнки мен қорадым перспективаға. Если мен мұнда ішлем екен, бір елдан соң мұнда бол алам, екінші елға мұнда бол алам и так далее. Все, рахмат Бекзор. Давай, рахмат. Өзіңізге рахмат, шақырған үшін. Әйбет болды, Бек. Надеюсь, көңілді болды. Біздің енді мұны түшірдік, спорт бүтін әсі қызық, кішілері қызықлығы үшін бір айды конкурс ойната алмайсың ма? Бұл үлішіні біз ақырға қоябыз, но шулайдан нәсә разыграйта аласың, һәм нәсә шәрәті еш кішілер, чтобы сенен бір нәсә ұтсынар үшін. Конкурслар білән мауғайық біз, кстати, тоже кейбіт ішләті жібергенде, перчаткалар, приятный бөлеклер. Ол қызық нәрседір deyip ойлайым, қойбір кішіге ұшамай, потому что бүтін жерде конкурслар, ол бетінде анда Гелендвагенлар, Ламборгинилар, шымдай нәрселер разыгрывать, Инстаграм кіресің екен, бүтін сөз машинасыз разыгрывать. Менен күштен әшкіне бөлек, ол, кстати, бек полезный бөлек бере алам мен, термоноски. Кімдер кейіп қарамағандыра, кімдер білмейдір термоноски турында, міне шушы... Қарағы болса тұтып. Әйе, айдағыз? Тұтып, қай. Шындай да? Қышқы жылы термоноскилар, шыларны разыгрывать етек. Бір қоттың қызы саму женскиларда бар? Бұл унисекс вариант, мұны түрлі размерлар бар, мұны детскиларда, взрослыларда. Қам кіші нешерге тиіш мұны отысын үшін? Мұны отысын үшін. Так,
Сез подписан буларга тиеш инде Гафелга, соответственно, и менә шушы видеоның астында калдырырга тиешсез комментарий. Спорт белән связанный сезнең тормышыгызда нинди үзгәрешләр булды? Не обязательно быел, по жизни дип әйтик. И һәм самый кызыклы комментарийга без шушы термоноскиларны бирәчәкбез. Все, менә кызык бит условия безне Гафел ТВга. Безгә поддержка була, безнең каналга. Сез бу видеоны карарга кергәнсез икән инде. Рәхмәт. Менә бик әйбәт носки. Дөресен әйткәндә, күрсәт әле әйдә. Менә безнең үзебезнең инде. То же самое термоноскилар белән. Безнең инде гел термоноски, ул бик аны тәмен бер белсәгез, инде шул носкины салмыйсыз, чөнки ул аякны тирләтми дигән, шул актап туңдырмый дигән, ул бик әйбәт нәрсә. Рәхмәт, бик кызык, әйбәт бүләк. Шуның белән безнең бу интервью тамам. Рәхмәт сезгә караган өчен һәм инде сиңа алда да уңышлар. Без инде тагын да очрашырга без дип көтеп калабыз. Рәхмәт. Рәхмәт.